2018 yıl Tatarstan Respublikası Innopolis Секрет лаборатория. Birinci жырлый һәм бии торган робот Лилия Хайруллина. Qarashimdan sen аңла барсында дөрләп янам мин сөютында ай яктысында безнең шәүләләр бер үк дулкында тибә йөрәкләр бу хисләргә каршы торып буламы аңламыйм бу сорауга җавап эзләп карыйм таба алмыйм мин сине сөям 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 мин сине сөям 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 әрим ләззәттән һәм мәхәббәттән мин сине мин сине мин сине Мин сине Бергә бер исәп, бер үк тойгылар Бер-беребезне җаннар сайлыйлар Син минем сулыш, минем язмышым Мин синең җиңү, синең табышың Бу хисләргә каршы торып буламы аңламыйм бу сорауга җавап эзләп карыйм таба алмыйм мин сине сөям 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 мин сине сөям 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 әрим ләззәттән һәм мәхәббәттән мин сине мин сине мин сине Мин сине сөям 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 мин сине сөям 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 әрим ләззәттән һәм мәхәббәттән мин сине